Сәлам, мин Алина апа. Бу минем дусларым. Сәлам, мин Зәйдә. Сәлам, мин Оскар. Бүген без сезнең белән чәй табыны рәсеме ясыйбыз. Башлыйбыз. Иң элек өстәл сызыгын билгелибез. Башта самаварның үзәк сызыгын сызабыз. Самаварның аскы, ике урта, өске өлешләрен ясыйбыз. Ике урта сызыкны ике вертикаль сызык белән тигез итеп тоташтырабыз. Урта сызыкның берсен менә шулай итеп аска сызык белән тоташтырабыз. Иң аста самаварның ике аягын ясап куябыз. Әлеге урта сызыкны өске сызыкка өчпочмак белән тоташтырабыз. Самаварның иң өске өлешен кәсә формасына охшатып ясыйбыз. Сул якта уртада самаварның борыны ясыйбыз. Ә уң якта тоткычын. Бу өлешне ике сызык белән бүләбез. Самавардан сул якта чәйнек ясыйбыз. Башта түгәрәк сызабыз. Аска өлешендә чәйнекнең төбәне. Уң яктан борынын. Сул яктан тоткычын. Һәм иң өске өлешендә каккычын ясыйбыз. Түгәрәк ясыйбыз. Дөрес. Бу яктан тоткычын. Өстәл уртасында чын аяк белән чәй тәлинкәсе ясыйбыз. Чын аяк белән чәйникне татар халкының милли бизәкләре белән бизибез.
рәсемебезне буй башлыйбыз. Хәзер чәйнекне буйыбыз. Балалар, ахырдан рәсемдә күләгәләрне ясарга онытмагыз. Карагыз, нинди матур натюрморт безнең килеп чыкты.